Rabbi inni massaniyad-durru va anta arhamur rahimin. Bizga qabr şaqta ağırlık kile. Şu ağırlıklarını Rabbimizga nичек әйтергә дә белмибез, ничек аңлатырга да белмибез. Аюб пәйгамбер булган. Аюб пәйгамбернең bütün malları juvalgan, bütün гаиләсе juvalgan, bütün балалары juvalgan, сәламәтлеге juvalgan, sabır иткән. Ләкин кашан зыян килә башлады аның теленә, ул инде дуа кылган. Rabbi inni masaniyad-durru va anta arhamur rahimin. Ey Rabbim, şundan mиңа авырлык килде, ләкин син мәрхәмәтләрнең мәрхәмәтлесесең. Һәм Аллаһ субхanahu ва тааля шушы ихлас дуасыннан Аюб пәйгамбәрнең bütün мәшәкатьләрен, bütün кайгыларын төзәтеп куйды һәм аңа хәерле малларын кире кайтарды, гаиләсен кире кайтарды. Һәм пәйгамбер булды, һәм Аллаһ субхanahu ва тааля аның тарихын безгә Кур'ан-ы Кәримдә ирештерде. Аны безгә мисал куйды. Без дә шушы дуаны кылдык. Rabbi inni massaniyad-durru va anta arhamur rahimin.